өлкәсенә һәм торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә багышланган брифингны башлап җибәрәбез инде. Безнең инде тема бу Актаныш районының комплекслы үсеше һәм алып барылган төзелеш эштәге алдагы перспектива эшләр буенча. Безнең монда инде катнашалар инде. Район башкарма комитеты җитәкчесе инфраструктура үсеш буенча урынбасары Руслан Гарипов үзем булам инде. СУГАЗ җәмгыяте директоры Абугали Рафатова Шакиров, Коммунсервис Актаныш җәмгыяте директоры Римазия Казакустова, безнең торак милкәт ширкәте җитәкчесе Яранның Рәшит Тимеруллов Фәрдиев һәм журналистлар. Безнең монда көн повесткасына куелган сораулар буенча инде беренче төзелеш өлкәсендә алып барылган комплекслы эшчәнлек район башкарма комитеты җитәкчелегенең инфраструктура үсеш буенча урынбасары Руслан Гарипов үзем башлап җибәргән инде. Быел төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә бик зур бурычлар куела инде. Алар күбесе сезон эшләре белән бәйле. Бик күп вакыт калмады. Шушыларны безгә 1 ай генә вакыт калды инде. Җомгаклап бетерәсе